Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, исәнмесез. Бүген 28 ноябрь, җомга көн. Эфирда атна информацион программасы. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бүгенге чыгарылышыбыз алда көтелгән иң күркәм бәйрәм әниләр көненә багышлана. Бүген тапшыруларыбызда без сезне төрле язмышлы, әмма күңелләрен бер борчу берләштерүче әниләр турында сөйләрбез. Әниләр тормыш терәге, яшәүче ганага. Дөньяда нинди генә хәл булса да, ул иң элек әниләр йөрәге аша үтә. Киләчәгебез балалар хакына алар барлык сынауларны да сабырлык, зирәклек белән күтәрәләр. Мишабаш авылында тырыш, уңган кешеләр гомер кичерә. Уртак борчу булганда алар бик бердәмдә. Сүзебез фронттагыларга ярдәм итү эшендә актив хатын-кызлар турында. Беренче чиратта алар әни кешеләр һәм фронт сүзе алар өчен аеруча тетрәндергеч яңгырый. Мишабаш әниләре һәм аларның эшкә кичерешләре турында Гөлшат Галиәкбәрова хәбәрендә. Махсус хәрби операция башлану белән районыбыз әниләре бер йодрык булып тупландылар. Уртак борчу, мәшәкатьләр аларны берләштерде, йөрәкләрне күренмәс, ләкин өзелмәс җепләр белән бәйләде. Мишабаш авылында без олы җанлы, тынгысыз, башкаларны үз артыннан ияртә алган һәм һәркемгә җылы сүз табылган әниләр белән очраштык. Менә җилдәй җитез, тынгысыз Зилә Паминхажева. Ул һәр көнне әз генә буш вакыты булу белән мәчеткә ашыга. Биредә махсус хәрби операция зонасындагы сугышчыларга җибәрү өчен бәрәңге киптерелә, сухарилар әзерләнә. Зилә беренче көннәрдән үк волонтерлар сафына кушыла. Сугыш башланганнан бирле шушында киптергә йөрибез, иптәшләр белән. Менә егетләребезгә ипи киптерәбез. Без аларга күңел җылысы белән шушы ипиләрне киптерәбез. Аларга барып ирешеп, аларның безнең күңел җылысын тыеп ашасыннар дип җиңү көннәрен көтәбез. Исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Исән-сау барып җитеп, аларга риза булып барып ирсен. Без җылы өйләрдә ятабыз. Алар бит нинди җирдә яткан, без аларны белмибез. Безнең күңел җылысы булсын дип, мин үзем сөенеп киләм. Иптәшләр белән очрашабыз, сөйләшәбез, килешәбез, киңәшәшәбез. Бер авырлыгы юк. Мишабаш авылында яшәүче хатын-кызларны, әниләрне бер йодрык итеп туплаучы ул авылдашлары Нурфия ханым Газизова. Балалар бакчасында эшләп лаеклы ялга чыккан, тормыш иптәше Хали таби белән 3 кыз үстереп, тормышлы иткән ханым авылдашлары өчен яклаучы да, аларны берләштерүче дә. Әни кеше буларак ул һәр кайсын аңларга тырыша, кирәкле сүзен таба, ярдәм кулын суза. Махсус хәрби операциядагы авылдашларына, андагы сугышчыларга ярдәм итү, җиңүгә өлеш кертүне алар хәзерге вакыттагы иң зур бурычлары дип саныйлар. Мобилизация башлангачта шушы егетләр безгә ярдәм итү нияте белән йөри башладык. Башта инде без акча җыеп, посылкалар әзерләдек, үзебезнең авылдан дагы егетләребез китте. Аннары инде күрше тирә авылларыннан ишетеп, киптерү эшләре башлаганын белеп, бездәге егетләребез белән бер фикергә килеп, алар безгә агач шкаф ясап бирделәр икене. Шуның белән без эшләп киттек. Иң беренче инде без булган әйберләрне, яшелчәләрне өйдән алып килдек. Кемдә нәрсә бар? Һәрберебез әкренәп аны өйдә пешереп, монда килеп кырып, шулай итеп, махсус шушып кичкә шкафка урнаштырып, әкренә эшли башладык. Бүгенге көндә инде безгә Саба штабы тарафыннан менә шушы әлеге тимер шкаф кайтарылды. Бу инде безгә уңайлыклар тудырды. Монда күбрәк тә бәрәңге кибә, һәм инде эшләү дәвередәге кыскарак булып санала. Шкаф белән киптергәндә 2 көнгә кала торган идек, бу инде бер көндә кибеп бетә. Иң беренче инде без 6-га киләбез дә шушы бәрәңгеләрне кырып куйганнан соң, аның кибү вакыты 12 сәгать, кичке 7-гә хәтле шушында торабыз. Дежур кешеләр, волонтерларыбыз. Авылдашларыбыз инде бик нык ярдәм итә, бәрәңгеләр белән, башка материаллар белән дә, акча җыю дисеңме, бөтен инде сандыкларыбыз эшкә җигелде бит инде белгәнегезчә. Тукмачлар кисү дисеңме, инде тампоннар белән шөгыльләндек, без менә госпитальләргә тампоннар ясадык. Аннары инде безнең фермерыбыз бар, Ахатов Фаиз Фидаилович, ул безгә бик нык ярдәм итте. Безгә ул үзенең хуҗалыгыннан терлек биреп, аны суйдырып, без инде шуннан ил шартларында консервалар ясап алып барып тапшырдык. Өлкән апаларыбыз инде җыннар эрләп, носкилар бәйләделәр. Шулай ук инде әйткәнемчә, бик күп материаллар әзерләдек. Аларны инде тегү эшләре белән дә шөгыльләндек. Менә безнең инде башта эшли башлагачта Яруллина дигән Гөлназ исемле кызыбыз флис материалыннан үзе алып кайттырып, 50 штук 50 флис
кофта тегеп бирде менә егетләребезгә. Иң беренче ул менә безнең эшләгән кызыбыз. Беренче әниләр кушылды, чөнки менә безнең авылдан егетләребез бит инде анда бардылар, чакырылып алдылар инде махсус операциягә. Алар инде бердәм рәвештә килделәр, бигрәк тә уллары шунда хезмәт иткәч, әниләребез бигрәк тә олы әниләребез бик нык ярдәм иттеләр. Аларга карап инде яшьләребез килде инде. Нурфия ханым тормышта нинди генә эшләр башкарса да, ул иң беренче чиратта әни. Авылдашы Миләүшәнең хәлләрен ул да аңламаса, тагын кем аңлар. Икән кеше очрашса, сүз әлбәттә балалар турында. Миләүшәнең уртанчы улы Рәсүл беренче көннәрдән үк махсус хәрби операциядә катнаша. Ул һәр көнне аннан üzülеп хәбәр көтә. Әниләрдәге сабырлыкның, түземлекнең үрнәге булып яши ул бүген. Без Миләүшә белән беренче көннәрдән үк элемтәдә, чөнки инде аның улы Рәсүл беренче көннән үк чакырылып алынды. Махсус операциядә хезмәттә булган көндә без инде шул көннән башлап аның белән һәр даим сөйләшеп торабыз. Ул аның хәлләрен беләбез. Аларга инде киңәшләр биреп, исәнлек, саулык телибез инде улына, исән-сау әйләнеп кайтуын телибез. Безнең инде менә шушы әзерләгән ризыкларыбыз, аларга инде йөрәк җылыбызны биреп әзерләгән, әниләр җылысы биреп әзерләгән ризыкларыбыз, аларга барып ирешеп, аны кулланып, безгә рәхмәтле булсыннар иде инде. Монда миңена түгел, авылда монда шушында сөенеп киләбез, булышы әзрәк булса да булыша алабыз, булышырга дип инде хезмәтебез керсен, аларга йорт җылысы барып җитсен дип киптергән ризыкларыбыз, эшләгән эшләребез менә күп эшләшибез инде. Мишәбаш авылында тырыш, уңган кешеләр яши. Йортлары төзек, иркен, авыл уртасындагы мәчетләре дә гөл кебек, әллә каян күренеп балкып тора. Олысы кешесенең мәчеткә килеп дин гыйлеме өйрәнү мөмкинлеге бар. Надия Абыстай Гафиятова авылдашларының дингә тартылуына чын күңелдән сөенә. Авылда дин гыйлеме таратуга зур өлеш кертә. Гаиләләре белән авылның яшәешендә актив катнашалар. Фронттагыларга ярдәм итү эшендә дә активлар. Шушылай ярдәм итү ниятеннән тотындык бит шушы СВОдагы егетләребезгә. Әлхәмдүлилләһи шөкер, егетләребез тотынды баштан. Алар инде шушлай булса хәерле була дип, бездә хатын-кызларны дагын чакырып, аннан соң инде Нурфия үзем алып барам оештыру өчен дип, шушлай бергә оештырабыз алайса дип, әкрингә җайлашып киттек. Әлхәмдүлилләһи шөкер. Безгә үзебез генә беренче алмыйбыз, шулай бер генә кеше белән сөйләшли алмый. Авылыбыз хатын-кызлары, әниләр, сугышта булган җегетләребезнең әниләре бигрәк тә инде бик хупладылар, бик әйбәт булыр дип, алар бик сөенде инде. Әлхәмдүлилләһи шөкер, Нурфия без бик шулт итеп әйтеп тә куя, ачыкланып та куя, җайлап та куя, майлап та куя дигән шикелле. Хылкы шундый. Әлхәмдүлилләһи шөкер, бик рәхмәт аңа. Оештыруга бик сәләтле дип әйтәбез инде. Аңа әйткән сүзенә каршы килмибез инде беребез дә. Әлхәмдүлилләһи шөкер, ничек тә ярдәм итәргә тырышабыз, ничек тә җайлаштырырга. Безнең дә монда авылыбызда әниләребез бик менә игътибарлы, бүтән кешенең борчуына тагын игътибарлы, үзләренең гаиләләренә дә бик шуны карыйлар инде. Арабызда төрләребез бар инде, ансы дөнья булгач Алла тапшырды, хәерлесе булсын. Әниләргә бик рәхмәт, әниләрдән бик күп нәрсә тора. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләһи шөкер, шушылай безгә Аллаһ Тәгалә балалар насыйп иткән икән, таза, сау, исен, имин, ул безгә әманәт. Һәм дә инде без аның хакларын хакларга тиеш. Үзебезнең балаларыбызның да, авылдашларыбызның шушы мәхәлләдә булган әниләрнең балаларына да инде безнең иншалла хәер дуабыз һәм дәген эзне булсадагы мөмкинлек булганда ярдәмебез булырга тиеш инде. Мишәбаш авылы мәчетендә һичбер вакыт ишекләр ябылмый, утлар сүнми. Әниләр күңелендәге өмет уты да нәкъ шулай. Авыл халкын олы изге эшләргә рухландыручы Нурфия ханым авылдашларына бик рәхмәтле. Минем төп вазифам иң беренче гаиләмдер дип беләм инде. Һәр кеше үз гаиләсе өчен үзе бик нык җавап тота бит инде, хатын-кыз буларак. Балалар киләү, оныклар киләү. Инде калганы инде менә безнең бүгенге төп минем борчуым, мәшәкатем дип әйтәсем килә. Шушы егетләребезгә ярдәм итү. Мин аннан үземә тәм табам. Аларга булышуыма мин бик рәхмәтле. Һәм шулай ук авыл хатын-кызларыбыз рәхмәтле. Мин аларга дагын. Без инде тизрәк сугыш бетеп, менә шушы хезмәтләребез инде аларга биргән хезмәтләребез, пешергән ризыкларыбыз әз булса да, ана назы бирсен дип, ана җылысы бирсен дип эшләнә торган эшләр инде. Алар инде безне искә алып, рәхмәтләр әйтеп, безгә хәбәрләр әйтеп торалар, инде хәбәр итеп торалар безгә. Үзләренең менә шу ризыкларын ашагач, әни җылысы бирәсез, авыл җылысы бирәсез дип, без бик сөенәбез менә шуңар.
Тормышта әни җылысы, әни сүзләре, әнинең йөрәге аша үткәрә торган менә бөтен булган вакыйганы, бөтен шатлыкны, бөтен борчуларны без йөрәгебез аша үткәреп, әни буларак шулай итеп янып киеп яшәргә тиеш инде без әниләрне безне дә хөрмәт итсеннәр балалар, без дә балаларга хөрмәтле әни булып яшик. Яшәеш үзгәрә, аның белән бергә күп кыйммәтләрдә үзгәреш кичерә. Тик әниләрдәге йөрәк кенә гел уяу, тынгысыз. Мишәбаш авылының киләчәген кайгыртучы изге күңелле, олы йөрәкле әниләрнең дуга, теләкләре кабул булачагына тулы ышаныч белән юлга кузгалабыз. Әни, бу сүздә күпме мәгънә, күпме наз. Әни исемен йөртүче хатын-кызлар, көчле рухлы, кулында ут уйнатучы. Шундый ханымнарның берсе белән без Югары Шытсу авылында очраштык. Сәрия ханым Мөхетдинованың кулыннан килмәгән эше юк. Шигә дә, бәйли дә, тегә дә. Ул кадерле тормыш иптәше, уңган әни һәм шәп әби дә. Көмеш волонтер да. Махсус хәрби операция темасы аның өчен аеруча мөһим. Сәрия ханым белән хәбәрчебез Альмира Мәүлитова аралашып кайтты. Сәрия апаның ишеген ачып керүгә ниндидер җылы бер мөхиткә эләккән кебек буласың. Өйнең кайсы гына почмагын алсаң да, анда уңган хуҗабикәнең кул җылысы тигән. Ишек пәрдәсе дә мендәрләр, юрганнар, күлмәк, алъяпкычлар, калфаклар һәм тагын бик күп матурлыклар аның кулы белән туган. Кунак бүлмәсенә килеп керүгә күзгә ташланучы каминны да Сәрия апа үз куллары белән ясаган. Эшсез тик утыра алмыйм ди ул. Аның әнисе дә бик оста тегүче булган. Ул әлеге һөнәрен 3 кызына өйрәтеп калдырган. Энәләре Рөстәм дә кул эшенә бик оста. 5 бала үстек семьяда, 4 кыз, 1 малай булдык без. Тегүне әниебез мәрхүмә бик оста тегүче безнең. Ул эштән кайткан арада теге кыз бала булгач өйдәге эшне без эшләп тордык. Әни безнең тегү текте, кешеләргә күлмәк текте. 1 сумга, 1 сум 50 тиенгә, шул кебек күлмәкләрне 1 сум 50 тиенгә текте. Простой ситслардан 1 сумга текте. Мин күлмәкләрне илтеп бирә торган идем, мине җигертә торган илтеп биргә авыл кешеләренә, түбән сулардан да килделәр, башка авыллардан да килделәр. Әнигә күп кешеләр күп килделәр әйбер тектерергә. Менә шуннан өйрәнеп калынды инде. Үзе дә әйтте. Кулга тотып өйрәтмиләр эшне карап торып өйрәнәләр дип әйтәдер яни мәрхүмә. Менә култык астыннан бер шама шушылай билне калдырып тегәр икән, хәтерлим, башкасын хәтерләмим әнинең өйрәткән эшен карап торып өйрәнегез диде. Шул 7нче классларда укыган вакытта үземә итәк тибез бит инде, итәк тегеп кигәнем хәтерлим инде мин. Безнең әнинең шул аяк машинасында өйрәндек бит инде тегәргә. Аннары әни үлгәннән соң ул машинаны әти миңа бирде. Рәхмәт яугыры урынҗы мәктәп булсын икесмеңдәген. Миңа бирде, шушында алып кайтып мин кияүгә чыкканнан соң шушында алып кайтып, шул барыбер кешеләргә дә күлмәктәр теккәләдем инде. Кирәк яракларны кыскартып бирәм, тарайтып бирәм, узынайтып бирәм. Махсус хәрби операция башлангач, Сәрия апа егетләребезгә ярдәм итү максатыннан аларга мендәрләр, юрганнар тегә башлый. Авыл халкы материаллар белән һәрвакыт ярдәм итеп тора. Сабадагы штабтан да кирәк яраклар белән булышалар. Солдатлар өчен текмәгән бер генә көне дә юк аның. Үзе дә әни кеше булгач, алар өчен борчылып кайгырып тора. Бер туган сеңлесенең 2 улы да махсус хәрби операциядә. Бер улының 2 еллап хәбәре юк. Аның күңеле һәр көн өметләнеп яши. Бер генә көн алар өчен текмәсәм, күңелем тыныч булмый ди Сәрия апа. Көндә 335 матрас тектем инде мин. Менә өйдә яңадан 18 матрас бар әзерләп куелган. Өйдә яңадан 18 мендәр бар әзер. Әле аларга мендәрләрне шул кирәк вакытта алып менеп бирәбез инде маtraсларындагы мендәрләрне кирәк вакытта алып менеп бирәбез инде. Булай шул эшкә кирип китилгән. Башка эшне бар дип тә беләсе түгел. Үземнең кул эшләремдән күбие мендәр тышлары чигә башлаган идем. Кызларга булыр дип, икшәр 4 кызга дагы 8 мендәр тышы чигеп бирмен әле дип. Аларда калды әле шул көй ярты елда. Теге калфакларым да чигә башлаган калфакларым да бар иде. Сораучылар да күбие калфакларны. Алар да калды ярты елда. Аларны да эшлисе килмәй. Только менә шушы солдатларга әз генә булса дагы файдам тисен дип. Файдалы эш булсын дип тырышып ятам инде бүген көндә.
Сәрия Памхетдинова көмеш волонтер, медаль һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләп торалар үзен. Әле аның башка шөгыльләре дә бихисап. Ул спорт ярышларында да даими катнашып тора. Район һәм республика күләмендә урыннар ала. Җырга моңга да сәләте бар. Авылда оешкан яшь күңел ансамблендә алар тормыш иптәше белән бергә. Шамил абый оста итеп баянда уйный, Сәрия апа аңа кушылып җырлый. Шамил абыйның Сәрия апага хөрмәте бик зур. 45 ел шатлыкларны да, кайгыларны да уртаклашып яши алар. Нинди генә авыр вакытларым булганда да Сәрия миннән йөз чиермәде. Һәр вакыт янымда булды ди Шамил абый. Ул бөтен яклана килгән. Җитезләе. Biz maturdayı. Mehmet yaş ida balete yattım bileğince. Ol benim bağırtığa karab tutulmadı. Ben istara geldik halberge iptaş kızı bilen. Hapşı benim abi riza riya tanış iterge altın şu. Elizlikten de bütün yaktan da bile. Yani bir nesne de tanımıyorum. Bundan bulgan Сәрия апа тәмле пешерәме? debiye gaybet bir kitap düşür. Кайсы ризыгын бик яратып ашыйсыз Шамил абый? Bütün içinde be. Kıymak mı, meliş mi, pişmak mı, gözükmek mi, bütün oşlar da demli düşür. Сәрия апа белән Шамил абый 2 улга гомер биргәннәр. Кызганыч, бер уллары якты дөньяда юк инде. 4 оныклары бар. Алар әби бабайларының иң зур юанышы терәкләре. 4 кыз онык булганлыктан алар да әбиләре шикелле кул эшенә осталар. Бигрәк тә Ясминә Сәрия апаның уң кулы. Махсус хәрби операциядагы егетләргә эчке киемнәр тегү эшендә җиренә җиткереп башкара. Сәрия апа да оныклары өчен үлеп тора. Бәйрәм саен яңа күлмәкләр, алъяпкычлар тегә, аларны чигеп бизи. 4 кыз онык безнең әби супер гына дип торалар. Ул бик әйбәт. Бик матур, бик тәмле пешерә. Мин кул эшләре белән шөгыльләнәм. Мин кошакларыма күлмәкләр тегәм, әбигә булышам. Безнең әби бик әйбәт кеше, тырыш, бик яхшы пешерә, кызык, гел ярдәм итәргә тора. Мин аны бик яратам. Мин Казанда укыганда, 1-нче класста булганда, әби безнең класс кызларына калфаклар тегеп бирде. Аларга бик ошады. 4-нче классны битергәннән соң ул калфакларны һәр кешегә, таратып бирде инде. Сәрия апаның тормышка ашырылмаган эшләре әле бихисап. Фантазиясе ташып торган кул остасы әлегә бар көчен яу кырында булучы егетләргә бирә. Аның йөрәгендә, күңелендә бары бер теләк: хәрби операция тамамланып, егетләр үз туган якларына, якыннары янына исән-сау әйләнеп кайтсыннар иде. Атна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. Шәмәрдәндәге яшьләр үзәге Татарстан Республикасы Яшьләр министрлыгы яшьләр сәясәте учреждениеләре арасында игълан иткән грантлар бәйгесендә иңне иңгә проекты белән катнашып, грант отуга ирешкән иде. Проект бөек җиңүнең 80 еллыгы һәм ватанны саклаучылар елына багышлана. Аның кысаларында яшьләрдә патриотик рух, ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләү, хәрби хезмәткә әзерлекне үстерү, якыннары махсус хәрби операциядә хезмәт итүче гаиләләр белән төрле чаралар үткәрү каралган. Соңгылары белән күңелле очрашу шушы көннәрдә Шәмәрдән китапханәсендә үтте. Уллары, ирләре, әтиләре, махсус хәрби операциядә катнашучы әниләр, хатын-кызлар, балалар, яшьләр үзәге үткәргән чараның төп кунаклары булдылар. Биредә алар өчен махсус кичә оештырылды. Алар бүген әз генә булса да тормыш мәшәкатьләреннән, авыр уйлардан арынып, рухи ял, матурлык дөньясында яшәделәр. Аларны Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Вәлиев, яшьләр үзәге җитәкчесе Дилүз Закировлар сәламләде. Шәмәрдәннән махсус хәрби операциягә мобилизацияләнеп 30, контракт төзеп 40-тан артык Я вам всем хочу сказать большое спасибо за то, что
Вы действительно вырастили настоящих героев. Не каждый человек осмелится на такой шаг, не каждый человек сможет пройти такое испытание. Я преклоняю перед вами свою голову. Огромное вам спасибо большое матерям, женам. Дай Бог вам всем терпения, говорю это искренне. Хочу, чтобы у нас скорее настало мирное небо, чтобы это все наконец-то прекратилось, и мы наконец-то все хорошо отпраздновали наш новый День Победы. Ничек тә булса бер төрле ял кичәсе, алар белән бер аралашу, буйны Шәмәрдән җирлегендә уллары махсус операциядә, уллары, ирләре махсус операциядә булган, әйтеп үткәнемчә гүзәл затларыбыз белән очрашу, батырларны бер кат данлау, тагын шушы елны зату, һәм инде аларны бер кат әниләр көне уңаеннан шушындый бер чара белән күңелләренә җылылык салу, өндәү, аларны онытмау, һәм инде бүгенге көндә без алар белән бергә икәнлегебезне тагын бер кат дәлилләү, аларның хәлләрен белү. Очрашуга Олыяз авылыннан Мөдәррис хәзрәт Гыймранов чакырылган иде. Ул үзенең үтемле вәгазы белән ханымнарга тормышны икенче яктан күзалларга ярдәм итте. Вера – это состояние вашей души, любовь, ярату, мәхәббәт, сагыш, хөрмәт, ышану, гафу итә белү. Булар бөтен это все вера. Бар бөтенесе дә нәрсә иманга кергәннәр. Первый способ общения, инструментарий, который помогает нам в этой жизни, это вера. Это только помощь. Шәй табыны артында исә кунаклар тагын да бер-берсенә якынайдылар, берләштеләр, уртак уйлары белән бүлештеләр. Ә инде алга таба матурлык дөньясына чумдылар. Алар өчен рәсем ясау буенча мастер-класс оештырылды. Чаллыдан килгән арт-рәссам Светлана Габдрахманова әниләрне, балаларны рәсем сәнгате серләренә өйрәтте. Һәр кайсы күңелен биреп, хыялланып, тәкъдим ителгән табигать күренешен тукымага төшерде. Рәхәтләнеп төрле төсләрне кушты, алардан тагын да матурракларын чыгарды. Табигать исә гүзәллеге белән үзе дә күңелне дәвалау сыйфатына ия. Рәссамның бу юнәлешне сайлавы да юкка түгел. Күпне күргән, язмышлары яралы булган ханымнарның игътибарын әзгә генә булса да яктылыкка юнәлтү, сыкраучы йөрәкләрен тынычландыру иде. Ханымнарның һәр кайсының үз язмышы, кайберләренең якыны бүген сугышта, кайсыныкы инде яу кырында һәлак булган. Кемнеңдер инде озак вакытлар хәбәре юк. Әйтик, Шәмәрдән авылына 21 ел элек Чаллы шәһәреннән күчеп кайткан Әлфия ханымның улы бүгенге көндә сугыш кырында. Илебезне саклый. Беренчеләрдән булып мобилизацияләнеп китә ул. Газиз улым сугышта. Балаларыбыз, һәрбер кешенең үз балалары исән-сау әйләнеп кайтырга яшен, тизрәк сугышлар бетсен иде. Шушы якты сугышлар бетереп тынычлыкта, шушындый мал, күркәм тормышта яшәргә язсын иде барыбызга да. Бик зур рәхмәт шушы оештырган кызларыбызга, егетләребезгә дип әйтеп була. Шунда итеп безне хөрмәт итеп шулай итеп чакырган рәхмәт. Балалар да, әниләре дә, безнең балаларыбызның хатыннары да монда, аларның балалары да, әниләре дә монда. Аллага шөкер, бергә менә шулай итеп күрешеп, рәхмәтлеме шулай итеп иштираштырып, менә бер-беребезне без бит белештереп тә бетереп белмибез. Күрешкәнебез юк. Концертларга барганда гына күрешәбез кайчакта. Бик күңелле, бик рәхмәтлеме шушы оештырган кешеләргә барсына да бик зур рәхмәт. Тәмле итеп шәйләр эчерттеләр. Менә хәзер утырабыз, расслабляемся, рәсемнәр ясыйбыз, бик матур итеп. Һәрбер кеше үзенчә тырыша, үз нин күрсәтә, хезмәтен барыбер тырышалар, молодцы. Балалар да бик нитеп барыбер үзләренә күрә вакытлыча булса да отвлекать итәләр үзләренең. Рәсем ясау сәләте бар икәнен беләйдегезме, үзегездә юкмы әле? Юк, шул мәктәптә укыганда рисование дәресеннән 5 ала торган инде. Монда ничәле куярлар белмим. Бик ши әле, наверное, краскалар алып, пенсияләрне алгач краскалар алып, шулай итеп буш вакытларда рисовать итәргә язсын үзебезгә. Иде, хотя әзрәк булса да ынтылып торып шундый ниләр ясарга язсын. Аллага шөкер, сеткалар бәйләп йөрибез. Безнең әниләребез йөри сетка бәйләргә мәктәптә. Бик безгә анда урыннар бирделәр, шунда бик үттереп сеткалар үрәбез. Аллага шөкер, без үзебезчә уйлыйбыз, әзрәк булса да балаларыбызга булышабыз дип, үзебезне хис итәбез. Кайчакта уйлап та сөйләшәбез дә, балаларыбызны кайтарырык, үзебез шунда барырык дип әйтәбез кайчакта. Авыр барыбер балаларыбыз шунда булгач. Һәрберсенә бик тагын әйтәсем килә, бик зур рәхмәтлемен. Чыдамлык, түземлек,
Алдагы көннәрдә балаларыбыз белән, ирләребез белән очрашырга ясыны, тынычлыкта яшәргә ясыны. Бик зур рәхмәт. Әниләргә бер үк әйтәсем килә. Бәйрәмнәр белән сезне, әниләр бәйрәме. Бик зур исәнлек, саулык, түземлек главный әниләребезгә. Мин сатуда эшләдем, монда Шәмердән кайткач, тегүдә эшләдем промкомбинатта. Шаллыдан 4-нче елны кайтканым, менә 21 ел инде. Аллага шөкер. Балаларым, кызым бар Шаллыда. Нидә эшли? Роддомда эшли, акушерка. Улымның 21 яшь була, менә малае бар, улы бар. Улым 48 була апрельдә. 48, 78 ел. Мобилизация белән китте. Хәзер 1 ел була инде, әле кайтканы юк. Алгы сафта аралашып. Шул иртә белән хәерле иртәне яса инде, без шуңа риза. Уларын югалткан кешеләргә дә бик түземлек бирсен Ходай. Шундай кайгыларны күрергә язмасын беркемгә дә. Ә менә Елена Никитинаның тормыш иптәше бу якты дөньяда инде юк. Дошманга каршы яуда батырларча хәлак булган. С самого начала мобилизации, получив мобилизационное предписание, ушел по мобилизации на войну. В 2023 году, в октябре месяце, он у нас погиб в Луганске, около села Колымычиха. 24 октября моего 23 года похоронили. На данный момент, чтобы немножко отвлечься, спасибо большое за приглашение на такой арт-мастер-класс по рисованию. Хоть и рисовать мы не умеем, как выяснилось, но огромное спасибо, что позвали. Мы немножечко, такие как я, как вдовы здесь есть, мы отвлекаемся от этого, от нашего переживания, от нашего горя. Также очень рада за матерей и жен, у кого мужья в данный момент воюют. Прекрасно понимаю их положение, их переживания, потому что все-таки друзья у нас сохранились, и у мужа сохранились друзья, и у меня есть друзья, которые находятся там. И я прекрасно вижу, как они ночами не спят, переживают за своих мужей, за своих сыновей. Поэтому огромное спасибо за такой мастер-класс и за то, что есть возможность и помочь ребятам. Собиранием гуманитарной помощи участвуем, собиранием дронов участвуем, хоть не можем как-то физически ребятам помочь, но мы хотя бы маленькой толикой своего, то, что мы можем, для ребят, для НСО мы стараемся делать, чтобы наших ребят поддержать. Также спасибо моим сослуживцам моего мужа, сабинским нашим ребятам, которые с 23 года постоянно со мной находятся на связи. Также еще есть такая у меня интерес отвлечься, это как хор волонтерского движения в Казани, нашего полка 1234 есть хор, где мы выступаем, где мы недавно выступали с нашим певцом Тимошека Ленором Бектимировым на сцене Большого театра оперы и балета имени Муса Джалиля. То есть из-за этого большое огромное спасибо, что у нас жен вдов не забывает, там и мамы есть, там и сестры есть, там все наши, кто у нас мобилизованные контрактники, у нас что хорошо, нету различия. То есть почаще, спасибо огромное, еще почаще, спасибо огромное за все это. Елена бүгенге көндә балалар йортыннан бер кыз баланы үз канаты астына алып тәрбияли. Алар әле ире сугышка киткәнче үк бергә шушы уйга килгән булалар. Һәм олы йөрәкле ана бу изге ниятләрен шынга ашыра. Бүтән назын ул хәзер кызына бирә. Әйе, бу ханымнар берсе дә бирешмиләр. Моңа аларның хаклары юк. Беренче чиратта алар әни, балаларын аякка бастырасы, аларга терәк буласы, тормышны алып барасы бар. Берсе дә тынычлап өйдә генә дә утырмый. Бүген махсус хәрби операциядә илебезне саклаучы солдатларга көчләреннән килгәнчә ярдәм дә итәләр. Коры ашлар, кием-салым, урын-җир һәм башка бик күп төрле әйберләр әзерләп, балалар исә җылы рәсемнәре, хатлары, кул эшләре белән рухи көч бирәләр. Тизрәк сугышлар бетеп, дөньяларыбыз тынычлансын. Һәркем рәхәт, бер борчусыз тормышта яшәргә насыйп булсын. Һәркем шушы теләктә. Бала өчен әниләр утка да суга да керә. Махсус хәрби операция башлангач та Олы Кибәче авыл җирлегенә кергән 3 авылдагы хатын-кызлар да бик бердәм булып эшкә тотына. Алар өчен дә үз көндәлек мәшәкатьләре артка планга күчә. Сугыш кырындагы егетләребез өчен кирәк-ярак тегү, ризыклар әзерләү, маскировка шелтәрләре үрү кебек эшләрне алар бер генә көнгә дә туктатмыйлар. Бу аларның төп бурычларына әйләнә. Волонтер әниләребез белән Гөлшат Галиәкбарова сөйләште.
Районыбызның кеше Кибеш авылы мәчетен хәзерге вакытта авылның иҗтимагый үзәге дип әйтергә була. Монда җәмәгать намазлары укыла, Коръән ашлары үткәрелә. Соңгы вакытта аның ашханәсендә махсус хәрби операциядагы сугышчыларга җибәрү өчен төрле азык-төлек әзерләнә. Олысы кешесе токмаш кисүдә катнаша. Кичкенә банкаларга төрле кайнатма вареньялар тутыралар. Шулай ук төрле тәмтемнәр җыелмасы пакетлары да әзерләнә. Иң уңганнар исә шәк-шәк пешерәләр. Кулларына күз иярмәсә дә, уйлары еракта, гәзизләре янында. Кеше Кибеш авылындагы иң уңган хатын-кызларның берсе Рәфидә Ахунованың 2 бертуганы да махсус хәрби операциядә катнаша. Иң шитене әнигә инде. Ярый әле хәбәрләре бар дип юанабыз. Ялларга кайтсалар, сөенәбез ди ул. Бер туган абыем белән бер туган энем сугыш башлангачта киттеләр. Быел 4нче еллар китте инде. Исән сау, Аллага шөкер. Двоюродный энем дә бар иде. Ансы 23нче елда вафат булды. Абый белән энекәш отпускаларга ялларга кайтып йөриләр. Алар кайтканда безгә бәйрәм инде. Иң шитене әнигә. Бөтенебезгә аларның исән сау кайтуын түземсезлектән көтәбез. Энекәштән дә сораган бар, абыйдан да сезгә киләме, тукмачлар, силәкчәкләр, әйе, рәхәтләнеп ашыйбыз ди. Тутырган ашлар да килә ди, әзер, бик әйбәт ди. Бик канәгать алар, тәмле дип ашыйбыз диде. Олы кибәчеләр дә бердән булышалар, акчалата да, онлата да, йомыркалата да бик күп әйбер бирделәр. Шушы кече кибәче апалары белән, кызлары белән бергәләшеп, дус тату булып, тукмач кисәбез, шәкшәк кисәбез, рәхәтләнеп эшлибез, күңелебезне биреп. Тиз араларда шушы сугышлар бетеп, туганнарыбыз, барлык киткән ир-егетләребез исән сау кайтсыннар. Тормыш үзләренең тормышларына, гаиләләренә исән сау яшәп, балаларын тормыш иптәшләре белән, әниләре белән исән сау яшәргә ясын. Барсында бик зарыгып көтәбез, исән сау булсыннар. Лайыклы ялдагы өлкән апалар да ил өчен мөһим вакытта өйдә кала алмаганнар. Яудагы балалар аларның гаиләләренә исән сау кайтулары хакына киләбез ди алар. Бер гаилә шикелле, шуның кадәрле тату, шуның кадәрле рәхәт яшибез, эшлибез. Нәрсә кушсалар шуңа барабыз инде, тырышабыз. Дәмиткәштән инде бик күңелле була, бик тырышып ярдәм итәсебез килә инде. Bütün әниләр көне белән котлыйбыз. Аларга саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел тынычлыгы телибез. Илләребез тыныч булсын, балаларыбыз исән сау булсын. Сугышта булганнар исән сау туган илләренә әйләнеп кайтырга насип булсын. Олы Кибәше авыл җирлегенә кергән 3 авылдагы хатын-кызлар бик бердәм булып эшлиләр. Күршедәге Төбәк авылы волонтерлары да биредәге хатын-кызларның әниләренең хәлләрен белергә килделәр. Төбәк авылы буенча волонтерларның кураторы Гөлия Дәүлиева үзләренең эшчәнлекләре белән таныштырды. Шушы вазгыять башланганнан бирле инде без 2022 елдан бирле үзебезнең төбәк апалары белән, һәм менә шушы кибәчеләр белән тоже берлектә инде башта окоп шәмнәренә әйберләр җыйдык. Аннар инде 23тә инде без маскировщиклар ура башладылар апалар инде. Тукмачлар кисә башладылар. Төбәкләр тоже кибәчегә йөреп, безнең авыл халкы кибәче клубына йөреп, никистеләр инде маскировщиклар үрделәр. Аннар инде 24тә без үзебез тотындык инде бу эшкә. Безгә маскировщиклар үргә инде ясап бирделәр дә әйберләр. Станнар без үзебездә инде шилтәрләрдән ситләр ура башлап, үзебез заказ биреп. Һәм инде мин 23тән бирле инде акча җыю белән шөгыльләнә башладым инде. Башта инде без классташлардан җыйдык акчаны. Авыл халкыннан түгел, яшьтиләремнән җыйдым инде. Алар инде күп күләмдә акчалар күчерделәр. Без инде ашларга дип кипкән чөгендер, кишер, менә шуның шәйбеләр чөгендер, аннары сарымсак, бәрәңге, шуның эшләр заказ бирдек, потому что әле Сабада әле безнең киптерү цехлары эшләмидер иде. Эшлегенә башлаган иде. Biz инде 23тә кураторыбыз Илмирага тапшырдык. 24тән инде мин үзем ныклап бу эшкә тотындым авылдашларым белән. Без менә 24нче елда 360 меңлек ярдәм иткәнбез. Акчаларда ашларга, влажный полотенце, носки, ашларга ярмалар инде, иң күп ярмалар менә безварки инде. Рисовый хлопья, гороховый хлопья, полба хлопьясы, гречневый, яшминный хлопьялар иң күп күләмдә инде без тапшырабыз инде менә ашка, нигә солдатка ашка. Хәзерге көндә менә безнең 25нче елда январ аеннан алып ноябрь аена хәтлек 460 меңлек без ярдәм күрсәткәнбез. Бу әле киемнәрдән башка. Без инде тоже вареньяларда илтәбез, токмачлар да кисәбез, шәкшәкләр дә пешерәбез кызлар белән. Безнең авыл 69 гына хуҗалыклы бердәм.
Иң күп ярдәм инде безнең Төбәк авылыннан. Акчалата. Акчалата ярдәм итүчеләр күп инде. Менә мин бүген монда килүнең сәбәбе шул. Әле без менә ике атналык кенә Җәмил аби белән Илнур абыга инде арча. Алар инде фронтовый перевозчиклар. Бик күп күләмдә токмаш белән чәкчәк сораганнар иде. Кызлар менә бер сүзсез риза булдылар менә бу кибәче кызлары. Үзләре оешып, башта алар клубта кистеләр. Чәкчәкләрне инде пешерделәр. Менә хәзер мәчеттә урнаштылар инде. Менә рәхмәт кызларга. Бу авырлыклар бик авыр булды инде. Минем инде Дубайратма инем дә үлде шунда мобилизованный. Аннар инемнең малай китте. Аллаһ Тәгалә ярдәм итә, һәм дә шушы апалар ярдәм итә инде. Инде мин әзрәк торып торган идем. Малайымның хәбәре югалгач, мен миңа нәрсә кирәк инде бу дип көн-төн уйладым. Мен әйтәм, монда бит минем малай гына түгел, башка балалар да бар. Алар хәзер бөтенсе минеке инде. Алар өчен инде без менә үзебез барга менә тырышабыз инде ярдәм итәргә. Мен әйтәм, бу балаларга без дә ярдәм итмәсәк, кем йөрер? Инде мен әйтәм, бу эшне ташасам тагы кем йөри хәзер? Бер башлаган эшне бер дә бирәткән кешегә дә бирәйтәләр бит инде. Мин инде горурланам авылым халкы белән, кибәчеләр белән инде. Рәхмәт аларга, шушы эш авыл халкына бик тырышлар инде. Һәр вакыт Гүзифа апа яза менә, мин язам. Кибеткә куялар инде алар бик күп ярдәмнәрне туган авыл кибетенә. Һәм дә инде безнең Салкын Чишмә кибете бар. Анда куялар инде егетләргә ярдәмне. Аллаһ Тәгалә бирә инде көчне, егетләр хакына басында эшлибез. Аллаһтан сабырлык сорыйбыз инде. Инде калган егетләр исән сау кайтсыннар, илләребез тынычлансын. Һәм без аңа тагын бер мәртәбә сокланып карадык. Үзенең борчуларын эшкә йотып, волонтерларга, фронтка гуманитар ярдәм илтүчеләр, фронтовые перевозчики, Оршадан Илнур Яруллин, Сабадан Җәмил Янгушиннарның рәхмәт хатларын тапшырды ул. Махсус хәрби операция зонасына җибәрү өчен гуманитар ярдәм әзерләүдә катнашучы хатын-кызларны, әниләрне Олы Кибеше авыл җирлеге башлыгы Айрат Сафин да бүләкләде һәм тәбрикләде. Бүгенге көндә бик зур эш башкаралар. Алар инде махсус хәрби операциядәге хезмәт итүче, сугышучы дисәк тә була. Егетләребезгә ашлар әзерлиләр, чәчәкләр әзерлиләр, тукмачлар киселәр, бик зур эш башкаралар. Инде менә Олы Кибәш авыл җирлеге буенча әйтсәк, менә бу хәрби операция башланганнан бирле инде бик зур күп күләмдә зур эшләр башкарылды. Инде ул бүгенге көндә дәвам итә. Инде беренче көннән инде апаларыбыз сит күрү, аннан соң менә шу тукмаш кисүләр, аннан соң спичә ясаулар, һәм башка төрле бик зур күп эшләр, аннан соң материаллар җыю инде бик күп шундый әйберләр белән ярдәм иттеләр, булыштылар. Бу эш инде менә әйткәнемчә дәвам итә. Менә бүген кече Кибәче апалары инде без менә бүген алар янына инде без һәр вакыт киләбез, аларның хәлләрен беләбез. Аларга инде авыл халкы ярдәм итә йомыркалар белән, уннар белән һәм башка төрле белән акча бик күп җыялар инде. Безнең аерым волонтерларыбыз бар, менә махсус кураторларыбыз әйтегендә шушы җирлегебездә алар аша күп эшләр башкарыла. Аларның әзерләгән товарларын инде мин үзем лично алып барам. Шушы солдат ашы дигән штаб бар бит безнең Сабада, шунда алып барам. Анда тапшырган апалар, алар инде бик зур рәхмәтләр әйтеп, видеоларга төшереп, шулай итеп алар алып калалар. Алга таба безнең инде әниләр бәйрәме көтелә бит инде. Әниләр бәйрәме уңайнан да инде мин шушы апаларга үземнең рәхәтләрен җиткердем. Аларга исәнлек, саулык, тазалык, байлык, гаиләләрендә тынычлык булсын инде. Барыбызның гаиләләребез тыныч булсын, илләребез тыныч булсын, сугыш афәтләр тизрәк бетсен. Кече Кибәше авылы мәчетендә эш бер генә көнгә дә тукталмый. Әлеге авылның кураторы Гөлзифа Пануретдинова башкаларны да бу эшкә җәлеп итә һәм эшнең төгәл исәп-хисабын алып бара. Тормышта авырлыкларның төрлесен күргән Гөлзифа аның сабырлыгына, иплелегенә шаклар катырлык. Мин инде менә бу волонтерлык эшенә кирип киттем 22 елның сентябреннән. Безнең 26 сентябрьдә китте. 22 елда бер егетебез Олы Кибәчедән. Шул егет, алар бит алар Казанда тордылар, өйрәнүдә. Шундый күп әйберләр алабыз. Булай шуны бу бая дип сөйләшә бит инде укыйбыз. Минем инде шундый булышасым килде инде. Шулай ярдәм итәсем килде ничек тә булса дип. Мин инде шуннан ручка белән карандаш алып, дәфтәр алдым да чыгып киттем. Башта группага яздым, шулай булышыйк дип. И беренче акча җыеп алдык инде без анда. Ул акчаларны мин авыл советына барып бирдем. Һәрбер кешедән подпись куйдырып инде ведомстволарын тапшырдым. Шуннан кирип киттек инде без. Әле безнең ул вакытта Саба штаб оешмаган иде. Ул 23 елда февральдә генә эшләп китте. Аңынчы Лейсән дигән ханым эшлидер Сабада. Ondan soң biz ondan алып кайттык. Йомгаклар бик күп кенә носки бәйләү өчен, носки бәйләргә сорадылар.
шушы апаларым белән 4-5 эшләдек без, ул апалары ул вакытта библиотекага төшеп, шунда носкилар бәйләп күп кенә, аннары әйтеп тапшырып, шуннан инде менә кирип киттем, менә мин эшләгән эшләребезне шушылай итеп алып барам инде менә. Минем ул шулай барыла. Тукмаш, аннары соң без инде менә шәмдәр ясадык инде без. Күп шәмнәре кирәк булды. Колай банкалар җыеп, язып куеп группага, колай банкалар кирәк дип, парафиннар кайтардык. Аннары библиотекада аны эшләдек, шул 5-6 апа белән ул вакытта. Аннары сит үрдек әле, бик күп кенә материаллар китереп, хәзергечә әйтеп үрмидер, ул үлгән хәзерге үрнәкне аңламыйдыр әле, белмидер, тасмалап, әле аның шундый олы сите ул 10 метрга, 6 метрлы, аның берсен минем өйдә үрдек әле. Игәп менеп апалар игә килеп. Шулай итеп эшләдек, ситтә үрдек, аннары ашлар киптердек өйләрдә. Һәрбер кеше кем нәрсә киптерә ала, бәрәңге, суган, бөтенесе аннары цехта эшләп кителде бит ул эшләр безнең. Ул эшләр хәзер вакытта тукталды. Сухариларда киптердек. Бөтенесен эшләдек, тукмачлар кистек, библиотекада кистек инде күбрәк, аннары күп кеше булганда клубка төшеп кистек, клубта төштек. Хәзерге вакытта инде менә кем эшләгән, кем нишләгән, кем нәрсә биргән, бөтен әйберне шулай итеп язып барам инде мин. Җиңеп чыгалабыз, әниләрнең кеше белән җиңеп чыгалабыз. Роберт Миннулин әйткәни, сүзен укыганым бар минем. Безнең әниләр сугышкан булса, 5 ел сугыш бармаган булыр дип. Әниләргә Аллаһ Тәгалә саулык бирсен. Беренче саулык булса, эшне эшләп була. Хәерле гомерләр бирсен, саулык, сәламәтлек бирсен, күңел тынычлыклары бирсен, иләрендә тынычлык булсын. Илдә тынычлык булмаса, мондый эшләрдә булышып булмый. Һәрберсенең дә балалары исән сау булсыннар. Инде су илләребез тынычланып, сугышлар бетеп, сөенечле очрашуларда, менә күңелле очрашуларда очрашырга насип эйләсен. Аллаһ Тәгалә инде кешелек дөньясына илебезгә шушы сынауны биргән бит инде, безгә сынау итеп биргән инде бу авырлыкны, сугыш афәтен. Күпме хәсрәтләр килде бит инде кешегә дәгән. Бу атнада әниләр көнен кашалырга җыенабыз. Якты матур, күңелләргә җылылык бирә торган бәйрәмнәрнең берсе. Гаилә ушагын саклаучы, гаиләсенә яшәү көче бирүче әниләр тормыштагы вакыйгалардан да читтә калмыйлар. Мәгълүм җырдагыча, әнкәйләрнең олы йөрәгенә изгелекнең сыйган барсы да. Тыныч тормышларда балаларыннан игелек күреп, гаилә ушагын саклаучылар булып яшәргә язсын иде кадерле әниләребезгә. Әниләребезгә никадәр генә хөрмәт күрсәтсәк тә, алар алдында булган бурычларыбыз кимеми. Әни өчен бала 70 яшьтә дә бала булып кала. Аның күз нурын, йөрәк җылысын биреп, киләчәгенә олы өмет итеп үстергән һәр адым өчен йөрәге сызлаган анага тагы да өстәп бала кайгысын күтәрерлек көч табу, ай-хай, бик кыен. Балалары, ирләре, Украина җирендә баручы махсус хәрби операция хәрәкәтләрендә катнашучы никадәр ана, хатын-кыз бүген нәкъ менә шул халәттә. Никадәр генә аларның хәлен җиңеләйтергә теләсәк тә, чын барлыктан качып булмый. Кызганыч. Шулай да кулдан килгәннең барысы да бу ханымнар өчен диеп эшләнә. Аларның күңелләрен күрердәй чараларның берсе узган якшәмбедә район мәдәният йортында әниләр көне уңаеннан оештырылды. Чара якынлашып килүче иң кадерле бәйрәм әниләр көненә багышланды. Аның башлап йөрүчеләре Казан шәһәрендәге Саба якташлары җәмгыяте җитәкчесе Мәҗит Салихов һәм танылган композитор, автор башкаручы Айдар Тимербаевлар иде. Алар үзләре белән бу көнне татар сәхнәсе йолдызларын алып кайтып, әниләр өчен бик матур концерт бүләк иттеләр. Иң элек залда утыручыларны район җитәкчелеге исеменнән район башлыгы орынбасары Расих Закирҗанов тәбрикләде. Бу көннәрдә хәрби операция кырыннан мотовыкчы полка командирыннан 4 райондашыбызның намус белән хезмәт үтүләре турында әти-әниләре район хакимияте исеменә рәхмәт хатлары да килгән. Шуларның берсен Расих Закирҗанов Иске Мишән авылыннан Хәниепа Хадиевага да тапшырды. Аның улы Дилүс Украина якларында бүгенге көндә хәрби бурычын үти. Шулай ук бу көнне туган көнен билгеләгән тагын бер әнигә Шәмәрдәннән Рәмзия ханым Ивановага тәбрикләп чәчәк тә бүләк итте. Тантаналы өлештән соң сәхнәдә танылган җырчыларыбыз үзләренең иң матур җырларын яңгыраттылар. Халык Энҗе Шаймурзина, Илшат Вәлиев,
Азат Фазлыев, Баянчы Булат Шәрипов, Казан егетләре төркеме Нияз Хаматшин, кайнар нокталарда шул исәптән махсус хәрби операциядә катнашкан Марс Гыйләҗев, Айдар Тимербаевның чыгышларын зур алкышларга күмде. Ә инде концертны якташыбыз махсус хәрби операция ветераны Ленор Биктимиров алып барды. Залда балалар өчен кадерле әниләр, ирләренең сөекле хатыннары. Аларны бүген бер фикер берләштерә. Тизрәк сугышлар бетсен дә, газизләре яннарына кайтып, бергәләп элеккегечә тыныч тормышта яшәргә язсын иде. Менә 3 ел инде аларның йөрәге сулар сибеп кенә сүндереп булмый торган ут эчендә яна. Әмма Ходай биргән сынауны ничек тә сабырлык белән үтәргә кирәк. Шәмәрдән авылында гомер итүче Варакия апа инде улын башкача яратып кыча, күзенә карап балам диеп үзенә дәшә алмый. Сугыш аны мәңгегә үзенә йоткан. Үзебездә зур көч табып инде ятим балаларны алып үстергән идек, абыйлы сеңелле 2 баланы инде ул улыбызны без мәктәпләрдә укытып, ул бик зур спорт ярышларында катнашып, бик баһадир җегет булып үсеп җитте инде Шәмәрдән бистәсендә. Аннары без аны Саба аграр көллиятендә укыды ул. Онда укыган вакытта дагы үзен яхшы яктан күрсәтте, әлхәмдүлиллә. Аннары соң ул армия сафларында хезмәт итеп кайтты да инде, шуннан сугышка барырга риза булды инде. Мин сугышка барам дип әйтте инде, мин бармасаң да дип теге уговорить итеп караган идем, юк, мин барам әле дип барды инде ул. Шунда 2022 елның октябрь аенда ул китте дәден, уже ноябрь аенда яраланды һәм февральның 25 көнне ул инде вафат булган икән. Без аны соңыннан гына әйттеләр инде, сразу әйтмиләр бит инде, борчылмасын әниләр дип, әтиләр дип инде. Вот 1 апрельдә алып кайтып җирләдек инде. Менә шул улыбызның безнең иртәгә 24 ноябрьдә туган көне, аңа 30 яшь булган булыр инде балакаем. Ул 27 яшендә вафат булды инде. Бик тә борчылабыз инде аның өчен, урыннары җмахта булсын инде, батырларча һәлак булды инде. Шундый олы йөрәкле бала булды инде ул, мәрхәмәтле, шәфкатьле иде ул, шундый ярдәмчел иде һәм бик тә эшчән, тырыш бала иде инде. Шул кадәр дулкынланам, чөнки монда бик күп аналар килгән. Димәк, аларның барысының да балалары сугыш кырларында кайсыныкыдыр вафат булган иде. Әнә шул исән булган әниләргә, әтиләргә әйтәсем килә инде, газиз балалары үз туган йортларында, үз аякларында исән сау, сәламәт әйләнеп кайтсыннар иде, шушы рәхәт тормышларыбызда име. Бүгенге көннәребез бик рәхәт бит, рәхәт гомер кичерсеннәр иде. Сөйгән ярларда көтеп тора, аларның балалары көтә, әти, әниләр бигрәк тә зарыгып көтә. Һәммәсенә дә хәерле гомерләр телим, исән сау әйләнеп кайтуларын теләп калам. Байлар сабасында яшәүче Гөлназның тормыш иптәше Иннар да мобилизацияләнеп китә. Шөкер, хәбәрләшеп, күрешеп торалар. Ярдәмнән ташламыйбыз ди Гөлназ. Тормыш иптәшем Юсуф авылыннан Таиф Иннар Асхабуллович мобилизация башлангач ук 29 сентябрьдә киткәннәр иде инде. Шуннан бирле бүгенге көнгә хәтле артиллерия взводында хезмәт күрсәтә дип әйтим инде. Отпускыларга Аллага шөкер, елга 2 тапкыр, 2 атнага шулай ялларга кайтып йөриләр. Татарстан тарафыннан бүленеп бирелгән автобус белән алып китәләр, алып кайталар, шулай итеп оештырылган. Ул яктан жайлы. Шул без монда инде көндә хәбәргә чыгып тырышабыз инде, связь булдырырга, язышып, шалтыратышып, шулай итеп хәбәрләшеп торабыз. Аллага шөкер, ул яктан 2 малаем бар, олысы инде Мәскәүдә военный университетта укый. Кечкенәсе 11 классны, соңгы елын укый бу еллар исә. Шул гуманитаркалар, гуманитарный ярдәмнәр үзебезнең эшләгән җирдән дә җыелып торалар инде. Булай дагы группаларында торабыз, нинди спрос бар, шуларга булдырылганча ярдәм итәргә тырышабыз инде. Үзләренең дәген шалтыратып әйтәләр инде, менә шундый әйберләр булмасын икән дип инде, шундый хәбәрләрен үзаллап шатыр бер хәбәрдә инде. Бигрәк тә менә шушы хәзерге чорда булган шушы исроф вакытларында әти-әниләргә бигрәк тә инде сабырлык, тормыш иптәшләренә сабырлык, бердәм булып, үзем булып, Алла бирсә, узакка сузылмас дигән өметтә инде, тизрәк шушы ниләр бетеп, бергә исән сау булып кайтып, бергә яшәргә Алла бирсә, барлык әниләргә сабырлык, үземлек.
Әйе, язмышлар һәр кемнең төрле, сынауны да төрлечә бирә Ходай. Ярый әле бирешмәскә яннарында балалары, туганнары бар. Әзгә генә онытылып торырдай менә шундый матур чаралар оештырыла. Сәхнә түреннән әниләргә бу көнне бик күп матур теләкләр яңгырады. Һәр көн саен алгы сызыктагы солдатларыбыз дошманның фронт линиясын өзеп алга барсын һәм җиңү көнен якын айтсын. Әниләребезнең күз яше башкача таммасын иде. Анадан башка шагыйрь дә, анадан башка батыр да булмый. Мәхәббәте һичбер киртәләрне белми торган, күкрәк сөте белән хәят биргән әниләребезне олылыйк. Дөньяның барлык матурлыгы әниләрдә. Кадерле кешеләребез, сезне чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Сезгә сәламәтлек, озын бәхетле гомер, игелекле балалар, оныклар телибез. Сезгә булган ярату һәм хөрмәт мәңгелек. Шушы урында Атна информацион программасының әниләр көненә багышланган чыгарылышы тәмам. Алда реклама урын алыр, аннан соң барлык әниләргә багышланган җылы теләкләр сәхифәсен карый аласыз. Без сезнең белән саубуллашабыз. Бәйрәмнәр куанычлы хәбәрләр белән сугарылсын. Исән сау булыгыз.